Hozirgi vaqt urbanizasiya ishiri shaharlar 21% territoriyasini olib turadi, ammo xalqning yartisi shu shaharlarda yashaydi, jiru megapolislar planetasi. Turmush ularda qaynab turadi, ham kishilarning yashash rivojlari o'zgaradi, ammo ularning o'zlarining kim ekanligini, nima deb yashashlarini, tomirlarini hech tanitmaylar. Qozon navlaydi. Tatarlar soni boshqada ortib boradi. Ammo men tashabbusning ovuldan ko'chib kelib ta'sir etadi. Bu kishilarning ko'ngil ashasi, oralashasi, bilim olasi keladi. Shunga ko'ra Qozonda tatar va zo'r sproz bor. Андый шараларга һәр ай сайын тагын да күбрәк кеше килә. Алар арасында татарлар гына түгел, безнең мәдәният, тел белән кызыксына торган башка милләт вәкилләре дә. Казанда соңгы 12 айда нәрсә булды мәсәлән? Икенче бу рэперлар ярышы тегермән, келесі слайд. Келесі слайд, Харбин, Биктис, Олшанаманай. Акыл фабрикасы исемле проекттар мәртәбе. Келесі слайд. Дизайн маркетла Виктория Арт Перформанс Джедит Фест. Келесі слайд. Яжыршылар белән уздырылган сатирник, келесі слайд. Синтезга көндә сүзне көтүче пешән базары, келесі слайд. Татар да оркестры, келесі. Мин татар шәһәр акциясе буын кысаларында беренче тапкыр яшь архитектор күргәзмәсе узды. Бу мен Русиянең халыкларының мәдәнияте бик шәһәрләшә баралар. Чөнки мәсәлән Якутиядә яшь кинематограф феномены, анда фильмнарны киноларда күрсәтәләр, аларга меңләгән кеше җыела. Biz Башкортстандагы булган музыкаль төркемнәргә кызыксынып карыйбыз. Татарларыбызны алсак, Казаннан Мәскәүгә калышмыйлар да 20-гә якын татар эшмәсе эшли. Һәм дисәйтергә килеш, без шулай әйтергә тиеш, шәһәр мәхәлләте кайный. Һәм бу бик табигый процесс. Чөнки татарлар киң карашлы халык. Безнең өстенлегебез. Без һәр вакыт яңалыкка тартылабыз, biz актуаль әйберләрне татарлаштырабыз, үз итәбез һәм дөнья белән бер темпта яшәргә телибез. Иртәгә Форум Акыл фабрикасы, бүген инде Акыл фабрикасы формасында эшли башлар, без сезгә хәзер белем бирә башлыйбыз. Мәсәлән, тиз рәвештә дөньядагы булган кызык трендларны санап чыгабыз, аларны татарлаштырырга бик җиңел була. Бу китап кросинг, ягъни китап алмашу, күп кеше йөри торган урында кишта куягыз. Һәрберсе идән Тукайны, Ибраһимовны, Аяз Вилаҗевны алып киләсез һәм сез татар әдәбияты белән алыша аласыз. Киләсе слайд. Кеше архитектура формалары, урманнарда белем. Урамнарда эскәмияләр, фонарьлар, павильоннар, коймалар һәм башкалар татар хәрефләре, орнаментлары белән илһамландырылырга алалар. Шуңа итеп шәһәр татар әһәлен кабул итә. Киләсе слайд. Инсталляциялар, таш һәйкәлләр урынына безгә үзенчәлекле, кызыклы, заманча сәнгать кирәк. Ачык фикерләр татарлар гаҗәпләндергән тиеш. Киләсе слайд. Арт-резиденциялар, ягъни читтән килгән язучылар, рәссамнар өчен яшәү һәм иҗат өчен шартлар. Алар сезнең шәһәрнең татар булуын үзләре пешерсеннәр. Киләсе слайд. Театраль лабораториялар, тиз рәвештә спектакльләр урынына анда эскизлар куела. Һәм бу яшь режиссерлар, драматурглар, актерлар өчен зур этәргеч. Киләсе слайд. Дизайн маркетлар, ягъни дизайнер базары. Безгә тагын күбрәк татарча кием ясаучы затлар кирәк. Асаны үсәр өчен аларның күмәкләрен, бизәнү сатып алучыларга күрсәтергә кирәк. Киләсе слайд. Ачык һавада ифтарлар, әйдә безнең уразалар кыскарак һәм салкынрак көннәрдә узат. Шуңа күрә шәһәр күләмендә ифтарларның нинди матур, гүзәл, гадәт икәнлеген күрсәтү мәҗбүри. Киләсе слайд. Спектакльләрне кинода HD форматта күрсәтү. Безнең Камал Тинчурин премьераларын, иң популяр комедиялар, драмаларын сез төбәкләрегездә әлбәттә рәхәтләнеп зур экраннарда карар идегез. Киләсе слайд. Коворкинглар, ягъни күмәк урыннары, яшь татар бизнесменнары өчен мондый мәйданнар эшләргә дә, аралашырга да булышлы иде. Киләсе слайд. Дресс-кроссинг, ягъни кием кроссинг, кием алышу буенча чаралар, мода белән кызыксынган туташлар, егетләр өчен кием шкафын алыштыру өчен бу бик ысул. Киләсе слайд. Каучсерфинг, ягъни чит шәһәрдә йоклау өчен урын эзләү сайтлары. Чөнки безгә тагын да күбрәк илләрне, шәһәрләрне карап, кунакларга йөрергә кирәк. Киләсе слайд. Краудфандинг, ягъни интернетта яңа проектларга акча җыю. Һәр кеше берничә сум биреп, аларның акционерына проектның бер өлешенә әверелә ала һәм махсус бүләк ала. Мәсәлән, хәзерге кеше бюджетлы кинога акча нәкъ шулай җыела. Мәсәлән, бу Илшат Рәхимовның соңгы фильмы аңа 330 мең җыйга иде. Киләсе слайд. Краудсорсинг, ягъни кызык зур проектларына төрле шәһәрләрдә яшәп бергә эшләү. Кайвакыт программистлар мондый процессларны камилләштерә үзләре. Мәсәлән, зур әсәрләрне айрым кечкенә зикләргә бүлеп, барабыз һәр көнне берәү генә җөмләне тәрҗемә итсәк, тиздән без бөтен данлыклы киноларны һәм романнарны татарча укый карый алачакбыз. Киләсе слайд. Лекториялар әлбәттә теләсә нинди темага һәм теләсә нинди урында тыңлаучы һәр вакыт табылыр. Лекцияны татарлар турында бөтен кешеләргә
һәм татар телендә дә үз оешмагыз өчен укырга була. Киләсе слайд. Тарихи урыннар буенча рефлексия, ягъни татар бистәләре, йортлары турында мәгълүмат җыю, алар турында сөйләшү, аларның урынын шәһәрнең тарихи ландшафтында кешеләр аңында билгеләү. Киләсе слайд. Реконструкция, ягъни тарихи вакыйгаларны уен формасында торгызу, Алтын Урда чоры, аерым ханлыклар заманы, һәр төбәктә сезнең өчен, һәр күршеләрегез өчен кызык булган вакыйгалар байтак. Киләсе слайд. Флешмоб була. Хәзерге вакытта социаль челләрдә уздырыла. Тикә хэштег җиңел генә бирим һәм шулай итеп яшь прогрессив татарлар турында бөтен Instagram, ВКонтакте, Facebook'тагы дусларыгыз да беләчәк. Киләсе слайд. Социаль экспериментлар. Сез курыкмагыз, урынга камера алып чыгыгыз, кешеләр белән милләтегез турында, телегез турында, проблемагыз турында сөйләшегез. Киләсе слайд. Стендап. Ягъни тамашачы белән көлке рәвештә борчылган проблемалар турында сөйләшү. Шайнар һәм таптарлар клубы әлбәттә кызык нәрсә, әмма клублар кичке сәхнәләр форматында да шоу ясарга була. Киләсе слайд. Speed dating, ягъни берничә секунд вакытында тиз танышу, аралашу. Сез үзегез беләсез, кемдер монда формага кәләшкә яузырга килгән, бу сезнең өчен вариант. Киләсе слайд. Видеоблогинг, ягъни видео контентлар. Шунлап та барыгызның телефоннарыгыз бар. Төшерегез татарча үзегезне борчыган әйберләр турында сөйләгез һәм тиздән сез интернет зына әүләшәксез бу ике ел. Киләсе слайд. Фермерлар ризыклары, ягъни үзегез асраган мал, үзегез үстергән гүл-җимеш, яшелчә белән сәүдә итү. Татарлык тел, җыр, аша гына түгел, азык һәм каралган аша түгел. Киләсе слайд. Һәм соңгысы, бәлки иң мөһиме, creative spaces, ягъни иҗади мәйданчыклар, төрле вакыйгалар өчен оештырган иҗади үзәкләр. Хәзерге вакытта Казан яшьләр өчен ул театрлар, музейлар гына түгел, Казан шулай ук штаб, смена, циферблат, Алакузов фабрикасы. Бездә илһам запаслары күп, талантларыбыз, идеяларыбыз көннән-көн арта бара, әмма бөтен талантлар шунлап үсеш алсын өчен киң карашлы Казан, Татарстан, Россия татарлар яшьләренә киңлек кирәк. Рәхмәт итегез өчен.